Сибай укучылары мәргәнлеккә ярыша. Ук ату буенча конкурс Сибай мәктәп-интернатында узды. Был осраклы түгел, чөнки мәгариф учреждениеһында 6 ел дәвамында ук ату түңәрәге эшләп килә. Күптән түгел белем усагы карамагында Ирәндек укучылары клубы ла асылган. Унда балалар да өлкән бугын вәкилләре лә зур теләк менән шөгыльләнә. Был борынгы башкортлардан чисто янышы. Ук ату буенча ярыш алдыннан тарихка байкау яһала. Башкорт халкы борын-борындан мәргәнлеге менән дан тоткан, биленнән ук янын төшермәгән. Башкортстандың мәгариф алдынгы Сибай гимназия-интернатының физик тәрбия укытучысы Хөрмәт Таһиров ошо юлларда хаклау, яшь буынга тапшыру максатын куяла инде. Ул үзе уктан ату буенча кала, республика конкурстары еңүчесе. Балалар бик тә тырышып йөриләр, ошо төштән һуң гелдә балалар ошонда булалар инде. Монда клубта төзегәнгә без шатбыз. Ук, яндар, нимә кәрәк безнең интернат алып биреп тора Аллага шөкер. Шулай, ошонда балаларны үстереп, республика сыгарып, даже Россия киләмендә алып йөрергә дип уем бар инде. Шулайдарыбыз Алла үрһә насип булһын. Теләкләребез кабул булһын. Ук атырга балалар да, өлкәндәр дә теләп өйрәнә. Түңәрәктә шөгыльләнүчеләр фикеренчә, был шөгыль кәүдәне тура тотырга максатка өлгәшергә өйрәтә. Хатта күрү һәләтле яхшыра. Иң мөһиме, был спорт төрө кешеләр рухи ныклык тәрбияләй. Бұл клубка йөрергә яратабыз, чөнки бында безне төзләп атырга өйрәтәләр һәм безне иң һәйбәт мәргән укучысы укыта. Хурмат Зубаирович. Мне нравится ходить на стрельбу, потому что мы здесь учимся стрелять из лука, и здесь, в принципе, весело. Ук ату түңәрәге Сибай гимназия-интернатында хәзер 6-нчы ел уңышлы эшләп килә. Тәүдә шөгыльләнүчеләр бәләкәй генә бүлмәне биләһә, хәзер улар карамагына иркен язландырылган зал тапшырылган. Күптән түгел бында Ирәндек укучылары клубы ла эш башлаган. Белем усагы җитәкчелеге фикеренчә, укучыларның яраткан шөгылен куәтләү яңа бәйеклектәргә итерү шарт. Моңа тиклем бәләкәй генә мөешкә генә спорт залда үзе эшләп, шунда гына балалардан ук атып йөренә. Хәзер менә Аллага шөкер, яй буе бергә эшләп, безнең коллектив егетләре менән атасыларын ярдәме менән менә ошондай тир үзебезгә эшләп алдык. Монда балалар белән Ирәндек укучылары дигән клуб хәзер оештырып килеп атырга мөмкинлек бар бөтә балалардан, бөтә класслардан. Ирәндек укучылары ярыштар оештырып кына калмай, ук ян яһау нескәлектәре менән дә таныша. Җитәкчеләре Хөрмәт Таһиров әйтүенчә, бердән балалар вакытын файдалы узгара. Икенчедән, яшь буын халкыбызның борынгы шөгылен үзләштерә һәм аны тергезүгә үз өлешен индерә. Буындар күсәгилешлеге тап ошондай саралардан үреләлә инде. Рәмзия Кәримова, Руслан Көмешколов, Яңалыктар, Сибай.